Безнең бүген редакциябызда кунак Рүзәл Минхәҗев. Ул Мөслим районы Метрей авылында яши, Метрей җегете. Без аны инде Инстаграмнан яхшы беләбез. Менә яңа китабы белән ул безне сөендерде, барыбызга бүләк итте. Хәзер инде без авторның үзенә мөрәҗәгать иттек, аның бала чагы турында сораштырырга булдык бераз. Рүзәл, ничек, менә син Метрей җегете бит инде, гел шунда туып, үстең, бүтән тормышың белән шушы Метрейдә яшисең инде син. Хәзер дә менә Инстаграмда карап торам, син менә авыл тормышын ничек менә пропагандалыйсың, шулай бит? Менә шушы бәләкәй вакытларыңны, шушы авылга мәхәббәтеңне сөйләп кит әле безгә. Хәерле көн, хөрмәтле газиз халкым. Сезгә дөньяның иң матур ягы, иң салкын, ләкин кояш чыга торган Мөслим районы Метрей авылыннан кайнар сәламнәр алып килдек. Чынлап та без бик бәхетле балачакта үстек. Безнең бүтән әйберебез дә булды. Безнең чын дусларыбыз да булды. Саф табигатыбыз булды. Бернинди интернетсыз рәхәт дөньяда яшәдек. Без инде моның өчен Раббыбызга, әти-әниләребезгә зур рәхмәтле. Саф хисләр менә авылны ярату, аның һәрбер чишмә буе, аның тавыллары безгә һәрвакыт илһам бирә. Аның менә зирик агачлары, ныклы имәннәре, шундай зифа каеннары, алар безнең күңелебезне иркәли. Ул бит күңел шундай аңлап булмый торган шундай киң бер дөнья. Ул күңелгә үзе шундай кичкенә дә булып бетә, ләкин кайбер чакта бүтән җиһан сыймалы була. Һәм менә шушы күңелнең тынычлыгын әлбәттә авыл тутыра. Авыл бит үзе бер тормыш. Анда менә күршеләр, туганнар, авылдашлар, урамдашлар, сабакташлар бөтенесе бергә җыелган. Милләтебезнең бүтән уңай сыйфатларын авыл үзенә җыя. Һәм без бар тик туган авылыбызда гына, туган нигезебездә генә үзебезне 100% бәхетле тоя алабыз. Без үзебезнең йортыбызда гына, үзебезнең җиребездә генә бүтән талантларыбызны, сәләтләребезне 100% ача алабыз. Һәм менә үзенең нигезендә яшәгән кеше бу дөньяда иң бәхетле шәхес. Аның бер нинди алтын зур биналар алыштырмый үзеңнең үскән йортыңны. Һәм менә мин теләр идем бу дөньяда бүтән кеше дә үз нигезендә бәхетле булып яшәсен иде. Балачак ул тормышның иң матур мизгеле. Иң шундый кабатланмас, мәңге кайтмас чоры. Ул инде кешенең бүтән характеры, үз-үзен тотышы, хыяллары, фикерләрен туплый торган, юнәлеш бирә торган бер чор. Һәм менә шушы вакытны дөрес итеп файдалансаң, кешенең тормышы үзеннән үзе җайланыр. Әйтәләр бит 6-да 60-та дип. Һәм менә тормышны ничек башлыйсың, ул шулай дәвам итәчәк. Мин үзебезнең халкыбызның яшь буынына, балаларына теләр идем. Татар телен яратыгыз. Аның өчен җан атыгыз. Без горур милләт. Безнең шундый матур үткәнебез бар. Шундый искиткеч бүгенгебез бар. Киләчәк үзебездән тора. Без ничек итеп аны саклыйбыз, ничек итеп яратабыз, һәм ул бары тик үзебездән тора. Безгә Ходай, Раббыбыз һәрвакыт сынаулар биреп тора. Ләкин шуны онытмаска кирәк, без күтәр алырдай сынаулар гына килә бу тормышта. Без ул сынауларны үтәргә тиешбез, алга барыр өчен, киләчәктә кеше булып калыр өчен. Кайда гына булсагыз да, кемнәр генә булсагыз да, бер кашанда үзегезнең каян чыкканыгызны онытмагыз. Туган җирегезне бер кашан онытмагыз. Иртәме, соңмы без шунда кайтып елашабыз. Ул безне һәрвакыт көтеп алачак. Үзебез булып калыйк. Безне бар тик үзебез булган чакта гына хөрмәт итәчәкләр. Без горур милләт. Без бердәм халык. Шатнатып яшик. Рәхмәт. Менә теге мәктәп елларына кайтсак, берәр сине мин шук малай дип беләм инде. Мәктәп, мәктәп. Берәр теге кызык хәл исеңдә калмаганмы, берәр вакыйгамы инде, укытучылар белән бәйлеме, классташларың белән менә хәтиз генә искә төшерә алырлык. Мәктәптә шундый кызык инде ни, без бит егетләр генә укыдык. Безнең класста 2 генә кыз иде, без егетләр белән шатлап менә теге тормыш өчен күрешеп, туп итеп менә күңел яшыннан үтерә кирип калган. Физкультура дәресенә мендек тә хәзер татар теле дәресе булды микән? Анда бит инде су эчәс килә бит. Апа бер генә кешене чыгара. Башта 2 кешене чыгарды, икенче кешене чыгарды да, чиратта мин 3нче кеше чыгып барам,
классташлар чыгарып жүзен миңа да мен су миңа да бүтүн стомага кепкен, lekin коридорда бүтүн строй бирген киши жагары. Ойладым да инде мектеп, ну бүтүн сен да су керек бит енді. Түштүм да ушун Алла бош келинде алып шуну көтөрдүм да алып кирдим бүлмөгө. Окутуучуга жыгылган инде. Шулай да бүтүн шунан иштик да инде киши кара көргөнчө, директор көргөнчө деп алып чыгып койгон эди. Андан соң бир ятлайбыз шигыр. Ней? Кыңгыраулы күмүш гармон. Күмүш кыңгыраулары. Шул күмүш кыңгырауларынын кечки яңгыраулары. Шуну матур шигыр хәзер инде безнең вакытта мәктәп вакытында котельня бар иде. Һәм анда Фазыл Исмәгыйль эшләде. Шул шигырны үзгәртеп ятлыйбыз. Мәктәп артында котельня, ишекләре язылы. Котельняда кемнәр генә белми икән Фазылны дип үзгәртәсе. Ай, молодцы. Шундый кызык матур балачак булды безнең. Минем укытучыларыма зур рәхмәт, директорларыбызга, мәктәп дирекциясына, классташларыма. Алар һәрберсе дә кайда гына яшәсәләр дә метрейн шул кадәр яраталар, шул кадәр сагыналар. Һәм бердән булып шу авылларыбызны күтәреп яшибез һәм киләчәктә ошо яшәргә язсын иде. Тормышларыбыз матур булсын. Бердән булыйк, бергә булыйк. Менә ни шигырь язу сиңа шигырь язу кайчан яза башладың? Мәктәптән үк яза идем. Анда кыска-кыска 2 юллыклар яза идем инде. Шулай мин гел юмор белән яшәдем тормышта. Менә хәзер әйтсәләр, бер 5 ел элек үзәл мондый җитди шигырьләр язасын дип мәңге дә ышанмас идем. Һәм мәктәптә менә гел тәрәзәгә карап утырам. Менә нинди кызык бер трактор үтеп китәм, шунда зәңгәр төтөнгә батып, без калдык кул чабып. Менә шундый ниләр язып утырам ул вакытта ул инде. Һәм гел юмор белән яшәдек дөньяда, хәзер дә шулай. Нәрсә әйтәсем килә. Юмор белән яшәсәң тормыш җиңел. Аннан соң син берсендә сөйләгән менә шигырь язганда мин сүзнең яшерен мәгънәсен эзлим дип әйттең соң син. Менә шуны сөйләмәкче. Менә дәрестә укытучы сөйли бит инде. Мәсәлән, сүзсез дигән сүзне әйтеп куйды мәсәлән. Мин аны икенче мәгънәдән аңларга тырышып утырам. Бәләкидән сүзсез. Туктам әйтәм, бу каян килеп чыккан бу? Икенче мәгънәне аңлап буламы? Анонимнарны, синонимнарны шуны аңлап утырам, мен шуны сеңдереп утырам. Мәсәлән, сүз бит икенче мәгънәдә теге өйгә буралып торган җиргә сүз бездә сүз диләр. Шундый фикерне уйлап утырам. Мәсәлән, төш дигән сүзнең ничә төрле мәгънәсе бар икән, менә шуларны уйлап утырам. Һәм студент вакытында мин 250 куплет яздым, үземнең балачак турында, монда Яршалыда, Кампида 40 көн яздым мин аны. Шул кадәр менә аны укысам бөтен тормыш язылган, ул кешегә чыгарлык түгел инде, менә шул дуслар турында язылган. Шигырь минем өчен корал, мин кешегә әйтәсе фикеремне, җиткерәсе сүземне шигырь аша җиткерәм. Менә аның шул кадәр тетрәндергәннәре бар, менә йөрәкне ярсытканнары бар. Һәм менә шулай итеп җимереп, менә күңелне җимереп чыкканы гына халыкка барып җитә. Өчен бер капитан шигырыбыз инде 15-20 сталкой шигырь. Менә тәүлекнең кайсы вакытында туа? Син бит инде төн. Миңа төнне киләнчектер. Юлда киләм, һәм төнне язам. Төнне шундый тынычлык, төн минем достым ул. Шундый тынычлык, дөнья шундый матур, салмак кына кар ява шәкеле генә. Дөбердәтеп җилисә менә шундый яшатнатып яшен бирә, менә шундый мизгелләр алар нык йөрәкне итеп керәләр. Менә шигырь язасың син, шуннан соң бит әле шигырь язудан тыш бит әле син бик күп кырлы. Мин беләм инде сине. Һәм төп тагын бер бик мөһим юнәлеш ул КВН. Мин инде беләм, Метрей авылында син КВНны башлап җибәргән кеше буларак, Кырмыскалар командасы дип. Менә шул турыда да безнең укучыларыбызга бераз бер-ике сүз сөйләп китсәң шәп булыр иде. Мәктәп елларында ничәнче класслар икән, хәтерләмим инде. КВН командалары иша башлады авылларда. Без мәктәп балалары бит инде шуннан җыелаларда Кырмыска дигән команда. Ул вакытта башта Шикерткә булды, аннан Кырмыска дип һәм шул кадәр күңелгә кирип калды бу. Без ул вакытта икенче урын алдык, безнең өчен зур җиңү иде ул. Һәм авылдагы бүтән кызыкларны ел буе язып барабыз. Авылда бит инде булай тормыш кызык. Һәрберсе таеп җырлар, берсе бер кызык сүз әйтә алып кешеләр әйтә. Бер табагында ишетеп кайтасың урамда. Шуларның һәрберсен язып бара идек тә, һәм ел буена шуны җыеп КВНда куя идек. Авыллар арасыннан беренче зонадан чыгайык финалга һәм финалда күрсәтә идек. Ул бит юмор, ул бит кешене көлдереп бик авыр. Елатырга җиңеп, юмор аның шундый көче бар, ул бүтән тормышның ертыгын, теге җитешмәгән ягын юмор аша бәрдереп күрсәтеп була. Һәм ул менә хәзер 18 ел инде катнашабыз, аның инде составлары бик үзгәрде, хәзер менә яшьләребез уйный. Аллаһка шөкер, мин бик сөйнәм аның дәвамлы булуына, һәм балаларыбыз әйтәсебез килә, юмор белән яшәгез, көлеп яшәгез, тормышның бүтән авырлыкларын юмор аша җиңәргә өйрәнегез. Без инде
Үзебезнең Метрей кырмыскасына Мөслим кырмыскасы ясадык, район командасын җыеп, җыелма команда белән Казанга барып, Әйдә шаяртта финалларга кадәр барып җиттек. Андагы дуслар, туганнар, танышып беттек, менә туганлашып беттек. Безнең Юнусович татар милләтенең иң йөзек кашлары белән. Шуңа көлеп яшәбез. Әле ул кырмыскалар турында без дә үзебезнең газетага язып чыккан бер вакыт. Бик кызыклы булган иде. Шулай ук әле без сине хәзер сәхнәләрдә дә күрә башладык бит, шигырьләр сөйләп йөрисең син. Ничек сиңа менә шушы хисләрең белән дә бүлешәле? Сәхнә белән Тормышның иң матур кабатланмас мизгелләре дип әйтәм. Һәрбер концерт менә миңа, sen 3 сәгать концерт икән, мин анда менә яшим, бөтен дөньямны онытам. Һәм менә үземне син бит инде Фирдус Тимаев белән концертларда йөрисең, и чыгып үзеңнең шигырьләреңне тамашачыларга сөйлисең. Үземнең яраткан тамашачыма үземнең язган шигырьләремне чын йөрәктән сөйләү, аннан да зур бәхет юктыр. Һәм менә халык анда җылый да, көлә дә, менә группабыз белән мин бик бәхетле, шул төркемгә эләккәнемә Фирдус Тимаевка зур рәхмәтемне җиткерәм. Һәм менә анда чыккач та мин бөтен дөньядан онытылып, үзем иҗат иткән, яраткан сүзләремне, шигыремне халыкка җиткереп, кызганы җирне халыктан елатып күзеннән яшь чыгара алсам, кызык җирне күлдерә алсам, аннан да зур бәхет. Әле бит әле мин сине эшмәкәр дип тә беләм. Син бигрәк күп кырлы булып чыктың сөйләшә торгач. Син милли бизәкләр белән калай бөгеп, тәрзә йөзекләре, тагын урам исемнәре, почта тартмалары, төрле макетлар, знаклар, калайдан нәрсә ясаган. Алар инде авылга килеп кергәч, җырактан ук күренеп тора, мәтәм Рүзәл ясаган. Әле сезнең оешманың исеме дә бик кызыклаймы? Ничек әле ул? Мастер эшсезләре. Менә шуның тарихында әйтеп китсәң, башта аңлашылмый бит инде ул нишләп мастер эшсезләре икән. Ул аның бинасында элек мастерской иде инде, мәктәп вакытыннан ук без шунда хезмәт дәресләре үтәйек, аннан соң менә шу студент елын үтеп кайткач, шунда кайтып кипләндем дә мин авылга. Мастер шулай телгә кирип калды һәм теге үзебездән хәрәт көләйек инде без, теге өметсез син, эшсез син дип менә шулай теге. Бездә анда да юмор. Дәрәҗәле сыман без мактап әйтәйек инде, эшсезләре дип теге. Шуннан кирип калды теге комбайнер эшләгәндә шундый сүз бар иде. Теге абет ашаганнан соң бит инде без помощниклар бит алмаш йоклап алуны эшләп алу дип әйтәйек. О, менә кичә нык эшләгәнмен, 6 сәгать буе эшләгәнмен дип. Шундый кызык итеп кирип калды һәм шул эшсез сүзе шуннан кирип калды. Һәм оешманың исемен алдык без аны мастер эшсезләре дип. Анда да шул юмор белән яшибез. Рәхмәт. Рүзәл безнең яңа саныбыз сиңа. Яңа гына табадан төшкән көмеш кыңгырау. Бәлки әле алга табада балалар өчен дә язган иҗат җимешләрен булыр. Көтеп калабыз үзебезнең көмеш кыңгырауда. Рәхмәт әңгәмәбез өчен. Рәхмәт. Һәрберебез үз вакыты Умана кеше әйтә бит, бу турда яз, мәхәббәт турында яз, теге турда аны күңелле язып булмый. Шулай. Илһам килсә инде. Әйтәләр, мен дөрес аңламыймдыр инде, бәлки заказга шигырьләр язам дигән кешеләрдән ничегенә заказга язып була, мәсәлән, ул бит күңелгә килә. Аның белән теге менә хәзер әйтәләр, хаким юлда гел шул сәхнәдә бастырганда килә, менә аны аңлатып булмый, каян килгән, ничек килгәнде. Көненә 3 шигырь язып була, атналар буе язылмачлар да бар. Ул чынлап та инде теге бездән генә тормый, кайбер сүзләрне үзем дә аңлап бетерә алмыйм. Чиктер килә һәм аны мин әйтергә тиешмен, халыкка җиткергә тиешмен дигән фикер бар инде. Шулай итеп, Алла берсә киләчәктә, бәлкем Ходай насыйп итсә, балалар турында да язылыр, Алла берсә. Көтеп калабыз. Рәхмәт. Сезгә иҗади уңышлар. Шушындый бер мәрхәмәтле, чын милләтне ярата торган, телне хөрмәт итә торган буыннар үстергә насыйп итсен безнең милләтебезгә. Без бит горур милләт, без бердәм халык. Үзенең үткән белмәгәннең киләчәге юк. Үзебез булып калдык һәр вакытта. Бер кашна хурланмыйк, оялмыйк, татар булып яшик. Күңелдә булсын татарлык. Рәхмәт яз.